Konkurska алмаз мозаикасы шегүү, бейлеу, ағаш эшләнмәләре, декоратив флористика буенча кул эшләре кабул ителде. Рәсем, сынлы сәнгать белән шөгыльләнүчеләр, бижутерия ясаучылар да бар. Курчаклар ясаучы, тукыма кисәкләреннән тегүче райондашларыбыз да кул эшләре белән бүлеште. Монда инде төрле кул эшләнмәләре белән шөгыльләнүчеләр катнаша. Алар 10 номинациядә уздырулар. 49 кешенең эше кабул ителде. Монда төрле эшләнмәләр бар. Төрле кул эшләнмәләре бар. Ағаштан эшләнгән әйберләр, шигеп эшләнгән әйберләр, бәйләп эшләнгән әйберләр, чәчәкләр, bundan бик күп төрле. Бәйгегә төрле номинациялар буенча 49 эш кабул ителде. Мәдәният йортында кул эшләреннән күргәзмә әзерләнгән иде. Кул эшләре белән район җитәкчелеге дә танышты. Мондай материалларны җыйдым мин, ничек әйтим инде, менә үземә яраклар иләрне җыеп, бу эшләрләрнең бөтенсендә буяп, нитеп эшләдем инде. Kış günü bir işlendi. Bu konkurs diye işledim de minanı. Bir ayga sızıldı indi. Min bu almazlı vışıfkı bilen bir 2 yıl yarım terası şug'ullanem. Ko'ngillerim tanışlana, nervlar o'rnina o'tira. Ko'zga og'riroq, mening bir ko'zim ko'rmay. Boshag'anda 2 qat ko'zlikda kiyib ishlayman endi minalarni. Bularni kartinalarni yozib, mana nishikdir jon tinchligi beradi menga. Марс Тимиргалиев кул эшләре белән лаеклы ялга чыккач шөгыльләнә башлаган. Марс абый хуҗалык өчен кирәк яраклар ясый. Агач белән инде мин шактый вакытлар шөгыльләнә торган идем. Лаеклы ялга чыккач вакыт күп инде. Менә шушындый тормышта кирәк булган әйберләр ясый башладым инде. Үзенә аңа инде станок кирәк, материал кирәк. Бәйгенең җиңүчеләре Шәй табыны ортында хөрмәтләнде. Кул эшләрен тәкъдим итүчеләрнең һәркайсына истәлек бүләкләре тапшырылды. Җиңүчеләр 9 номинациядә билгеләнде һәм дипломнар белән бүләкләнде. Аларның кул эшләре республика бәйгесенә дә җибәреләчәк. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.